Сөйләргәме? Озак яшәүнең сере шаянлыкта, конечно! Шуннан гына элек кепка жәлләнә. Бәбкә, бәбкәләр пипелдиләр. Тагын ни? Ренат Харис. Ленар Шәех авылдан мендәр килгән. Авылдан мендәр килгән. Адресны кайдан белгән? Үзе йомшак, җылы, киң. Әни кочагына тиң. Рәхәт анда ятуы, мендәр назын татуы. Җәй, авыл хәтеремдә. Мин, дәү әни, энем дә бәбкә сакладык бергә. Җәем сыенган мендәр, тутырган аны кемнәр? Мендәремнең эчендә, иртәсен дә, кичен дә бәбкәләр пипелдиләр, ник сакламадың диләр. Хакимбам Харьков Кыяв. Якыфынган кыва кыяв җылмаеп көлеп кенә. Бу кауфынгау җылмаеп көлеп көлә. Уяккандан гауляка уавын сибеп кенә. Фамф көлә кебек юкеләп, юкеләп сибеп кенә. Фыкыяв кайкылмышны. Кәүкәлең белеп кенә. Есафын бау кыфы, җылмаеп көлеп кенә. Хакимҗан Халиков Шебекәй. Минем сеңлем Камилә әлегә бик бәләкәй. Ә шулай да инде ул итә белә чебекәй. Менә шулай, менә шулай итә белә чебекәй. Әллә инде шунарга сеңлем бигрәк сөйкемле. Чебек-чебек иткәндә очып китә шикелле. Менә шулай, менә шулай очып китә шикелле. Көн дә көтәм аның тып-тып йөреп киткәнне. Ул чебекәй иткәндә бер көн биеп киткәнне. Менә шулай, менә шулай үзем биеп киткәнмен. Ренат Харис йокы керде күземә. Йокы керде күземә, тынгы бирми үземә. Ачтыра да яптыра, тик утырам аптырап. Аннан керде авызга. Кара син бу явызга. Ачтыра да яптыра, һава гына каптыра. Тагын бер тапкыр кергәч, мин йокыны алдадым. Авызымны яптым да кирегә чыгармадым. Бигрәк яхшы икән. Йоклаганмын да киткәнмен. Йолдыз Шарапова юату. Тукталышта нәни көчек. Ташлап калдырган кемдер. Күзләре кара карлыган. Карыйлар мөлдер-мөлдер. Өебезгә алып кына кайтыр идем дә сине. Әнием шул рөхсәт итмәс, ачуланыр ул мине. Без үзебез дә торабыз әле тулай торакта. Фатир алу чиратыбыз әле бик тә еракта. Безнең бәләкәй бүлмәдә урын җитми беркемгә. Алып кайтсам да үзеңне, тормас идең бер көн дә. Менә яңа фатир алгач, бу азрак түземле. Шулай юаттым кешекне. Кем юатыр үзе менә. Рәкыйп Кафтанов. Безнең сыер. Әби, әби, әйт әле, сыер нигә мөгери? Кара ачкан улым, печән китер йөгерде. Афат туйга шницеге сузып-сузып му ди ул. Чәчсә килгән улым, китер миңа су ди ул. Роберт Мимуллин, юкка малай булганмын. Эх, кыз буласым калган. Белмәдем шул мин алдан. Кызларга кадер-хөрмәт, эшләре бара гөрләп. Бәйрәм саен аларга чәчәк бүләк итәсен, исәнләшеп үтәсен, ишек ачып кертәсен, хәтта портфельләрен да күтәрешеп йөртәсен. Троллейбуста барганда, автобуста барганда, алар утырып бара, ә син утырып кара. Шунда ук күрәчәкләр, һәммәсе көләчәкләр. Әдәпсез диячәкләр, гадәтсез диячәкләр. Ә кызларга күңелле йөриләр килештереп, үзләрен булмый хәтта шаяртып йөрештереп. Ә үзләрен кайда да чиратсыз уздырасың. Юкка малай булганмын, калганда кыз буласың. Моннан соң мин күрерсез, акыллы булачакмын. Яңадан тусам әгәр, кыз булып туачакмын. Шәүкәт Галиев Озак яшәүнең сере. Күрше бабайга кердем, килә бер сәлам бирдем. Ике куллап күрештем, хәл-әхвәлен белештем. Соравымны тыңлагач, болай диде бабакай. Озак яшәүнең сере татулыкта, балакай. Әбиең белән бергә яшибез җиде дистә. Сүзгә килгән юк һич тә. Әрләшкән дә юк, шөкер, тиргәшкән дә юк, шөкер. Ачу килгән чакларда эндәшкән дә юк, шөкер. Сүз куештык өйләнгәч, без бик ныгытып кына. Беребез тузынганда, беребез чыгып тора. Менә әле бүген дә ул тузына тегендә. Үтте ярты гомерем шушы капка төбендә. Ә бит монда нинди тын, каймак кебек саф һава. Ә саф һава беләсеңме, организмга дәва. Бу сүзләрдән сез шуны төшенергә тиешле. Озак яшәүнең сере шаянлыкта, конечно! Чүлмәк башлы кәҗә, Бари рәхмәт. Кәҗә бер көнне кухняга керде. Чүлмәк төбендә апара күрде. Ашыйм дип ашыгып, тыкты да башын кире чыгарып. Ник бер алалсын? Нишләргә белми, чүлмәкне болгый. Харап булдым бит, харап булдым, ди. Кайда соң ишек? Чыгыйм, ди, ничек? Чүлмәк төбендә. Булмый бит тишеп. Анда да чапты, монда да чапты. Көчкә, көчкә ул ишекне тапты. Ишек алдында йөргән бар халык башта торды да карап таң калып. Кәҗә торганын күреп каршыда, ботларын чабып көлде барсы да. Кәҗә бик яхшы хәйләсен тапты. Чүлмәкне җиргә бәрде дә ватты. Яктырып китте, дөнья ялт итте. Инде урлашмам дип ул ант итте. Линар Фәйзиев көпә-көндез бакча басучылар турында шигырь. Әни әйтә, көпә-көндез бакчабызны басканнар. Бер җиләк калдырмыйча, чыганнар да качканнар. Әти әйтә, әйе, әйе, кемне белергә кирәк. Иртә белән бар иде бит, ә көндезгә юк җиләк. Алдан белсәк бакчабызны күзәтеп торыр идек. Колакларны эләктереп, колагын борыр идек. Сеңлем белән икәүләшеп, борын тартып торабыз. Колакларның кем икәнен бездән генә сорагыз. Эндәшмибез. Я кайсыбыз? Сүз башлар икән алдан. Җиләкләрнең кызыллыгы бит очларында калган.